Быйыл 17 гыйнварда Татарстанның халык язучысы, прозаик, драматург Аяз Гыйләҗевнең тууына 96 ел тула. Ел сайын язучының туган көнендә аның исемен йөрткән Чаллы татар дәүләт драма театры Казанга сәфәр оештыруны күркәм гадәткә кертте. Быйыл да 17 гыйнвар көнне Адымнар мәктәбендә театр коллективы Болан спектаклен күрсәтә. Шул уңайдан бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунаклары Чаллы театрының сәнгать җитәкчесе Олег Кинжагулов һәм театрның артисты Марсель Мөсәвиров. Әңгәмәне Ония Гыйбадуллина алып бара. Без тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Исәнмесез? Исәнмесез. Хәерле көн. Театр битендә ул Аяз Гыйләҗев исемен йөртә сезнең. Коллективка берәр нинди өстәмә бурычлар, максатлар, җаваплылык өстәләме? Әлбәттә өстәлә, чөнки 20 елда яңа бина төзелеш эшләре беткәч, ачылыр алдыннан Мәдәният министры Ирада Хәфиҗанна шундый конкурс игълан итте. Яңа бинага, яңа театрга, яңа адымга безнең театрга ниндидер исем кушарга. Шуннан соң инде Чаллы яшәүчеләре, безнең тамашачылар менә шул исемне тәкъдим иттеләр. Без шуңа риза булдык, аны кабул иттек. Һәм Аяз Гыйләҗевнең иҗаты бик бай, бик күп ничә 6 томлы мирасны калдырган. Күп кырлы жанрлар, романнар, пьесалар һәм аның әсәрләрендә менә үзенчәлекле ахаңы бар. Аның сәнгате яктан да, истәлеге психологик яктан да карасаң, бу безнең театр өчен ниндидер маяк. Без спектакльләрне чыгарганда да спектакль зәвыклы, спектакль сыйфатлы булсын дип үзебезгә теге ни куйдык инде. Шикләр дип әйтимме. Шундый максатлар куеп эшлисез. Аяз Гыйләҗевнең әсәрләре репертуарыгызда ни дәрәҗәдә куела сезнең? Әлегә менә 3 сезон эчендә без баласын җыйган Болан эзеннән пьесасы буенча Болан спектаклен чыгардык. Бу Аяз абыйның соңгы пьесасы Нәкыя апа сөйләгән буенча. Әлбәттә без артистлар белән аңа ниндидер яңа сулыш керттек һәм ул Аллага шөкер безнең репертуарда уңышлы бара. Без анда яңа адымнар керттек, 3D формат. Аллаһы биргән булса, менә хәзер икенче әсәр турында уйлыйбыз. Ни өчен теге вакыт буенча аермасы бик зур, чөнки Аяз Гыйләҗевне бер укудан аңлап булмый. Ул шундый тирән, анда үзенә күрә бер галәм, анда һәрбер сүзнең символы бар, һәрбер сүзнең хәрәкәте бар. Ачып бирүе кыенрак, әйме катлаулы процесс. Катлаулы процесс. Кыен түгел, катлаулы. Әмма дә ләкин бик кызык. Чөнки менә бу буланны эшләгәндә, артистлар белән эшләгәндә яңа теге философик фикерләр уйлап таптык. Яңа актуаль темалар, мәсәлән, теге шул пьесада яңгыраган иң теге төп авыр тема ул әлбәттә тел, гореф-гадәтләрне яшь буынга күчерү һәм яшь буынның, яшь үсмернең үзен кабул итү. Башка театрларның куйганы булдымы ул Болан? Ялгышмасам, юк. Юк. Сез демәк яңаша беренче сулыш өрүчеләр. Марсель әфәнде сөйләп китсә иде, сез бит Аяз Гыйләҗевнең туган көнен ел сайын шундый зур күләмле чаралар белән билгеләп үтәсез. Быелгы планнарыгыз нинди? Әлбәттә инде менә бөек легендар шәхесебезнең исемен йөртү безгә ул бик горурлык һәм дә шулай ук безгә ничектер аның исемен аклара кирәк һәм саклара кирәк һәм аны яңгыратып торырга кирәк. Без инде аның исемен аның туган көненә
Иң беренчеләрдән булып әлбәттә ул зиярат кылу. Һәм шулай ук инде төрле очрашулар безнең инде ул көнне булачак инде менә мәркәзебез Казанда, Адымнар мәктәбендә очрашулар һәм шулай ук бүтән инде менә радиостанцияларда, телевидениеларда очрашулар булачак артистларыбыз белән һәм шулай ук инде әлбәттә безнең инде Аяз Гыйләҗев яшәгән йортта, аның инде тормыш иптәше Нәкый апа безне гел каршы ала. Шулай бергәләп аралашып, матур итеп аны искә алабыз һәм бу безнең төп бурычыбыз дип уйлыйм. Артист кеше буларак сезнең өчен Аяз Гыйләҗевне сәхнәләштергәндә, рольләрен уйнаганда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Ул хис кичерешләрме, ул фәлсәфи фикерләүме? Сездән, артистлардан ниндидер таләпләр бармы? Әлбәттә бар. Ул рольне эшләгәндә бит инде теге сүзен ятладың да, чыктың да, менә нәрсә язылган шуны уйладың түгел. Безнең күп эшебез үтә менә текст өстендә эшләгәндә. Аның укып чыгабыз, мәгънәсен эзлибез, нәрсә язылган, автор моның белән нәрсә әйтергә теләгән. Һәм инде менә әлеге көнгә туры китереп, әлеге проблемаларны шушыннан эзлибез. Һәм шушы текст аша без шуны чыгарырга тырышабыз. Һәм бу теге артистның гына үз эше генә түгел, режиссерның үз эше генә түгел, бу күмәк эш. Бергәләп барыбыз да менә шушыны чыгарырга һәм тамашачыларга күрсәтергә тырышабыз. Аяз абыйның юбилейына багышлап, аның исемен мәңгеләштерү, без үзебезнең театрда ювелир алтыннан эшләнгән алтын тамга эшләдек. Миннән теләк шул гына. Шулай ук кайнар дәрт белән эшләгез дип әйткән ул үзенең дустына, һәм без шул сүзләр белән кулланып алтын тамганы бүләк итәбез. Алайсам без сөйләшүебезне дә менә аның бер-ике җөмләсе белән тәмамлыйсыбыз килә. Һәр татар үз эшендә хан булырга яратылган. Татар булуың белән мактанма, әмма горурлан дигән ул. Сезгә рәхмәт, эшегездә уңышлар һәм шулай хан буларак нәтиҗәле эшләргә язсын.